Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә адәм баласына җир йөзенә килгәннән соң һавасын бирде, яшәргә мөмкинчелеген. Яшәргә мөмкинчелек дигән әйбер арасында бар безнең ризыкларыбыз. Менә шушы адәм баласы белгәнебезчә ясалган җирдән, балчыктан. Һәм шушы балчыктан үскән ризык, шушы җирдән чыккан ризык инде ул безгә иң кулайы, иң туры килә торганы булып тора. Без шуның өчен дә читтән килгән, һавадан төшкән, мәсәлән, әйбер белән тукланмыйбыз. Без тукланабыз җирдән үскән ризыклар белән. Күз күреме күргән җирләрне чәчәбез, урабыз. Әгәр дә кул астына берәр нинди хайваннар килеп эләксә, без аларны үрчетәбез, арттырабыз, саны күп була. Һәм шулар хисабына, әлбәттә, байыбыз. Ашап кына, тукланып кына калмыйбыз, тормышыбызны яхшы шартларга күчерәбез. Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы биргән байлыкларыннан әлбәттә ул юмартлык белән биргән. Әмма шушы байлыклардан билгеле бер өлешен кире сорый. Бер караганда шушы кире сорауны без инде ничектер тартып алу белән күз алдына китереп чагыштырабыз. Чөнки шушы җирне, җирдә үскән байлыкны, шушы хайваннарны үзебезнеке дип уйлыйбыз. Ул бит безнеке. Документ буенча да безнеке. Ашатабыз, эчертәбез. Шушы үзебезнең сыртыбызга тиеп аларга ризык ташыйбыз, мәсәлән, хайваннарга. Әйтик шул ук, ашарга пешергән вакытта үзебез пешерәбез без аларны. Һәм кемдер буларның бер өлешен сораса, тартып алган кебек тоела. Әмма бу әлбәттә алай түгел. Ни өчен дигәндә, Аллаһы Тәгалә бирүче шушы ризыкларны, хайваннарны да. Аллаһы Тәгалә безгә буйсындырган хайваннарны, алар 500 килолы, 1 тонналы хайван безгә баш иеп хезмәт итә. Бот буе бала кулына тал чыбыгы тотып, көтүдән 500 килолы сыерны куып алып кайта. Ничек инде ул шундый зур хайван шушы балага буйсынсын ди. Баш белән уйлап карасак, бу мөмкин хәл түгел. Әмма Аллаһы Тәгалә буйсындырган. Җиргә утырткан ырлыкларыбыз безнең артып шытып чыга. Беребезнең дә уйлаганыбыз юк бит. Мәсәлән, бер ырлыктан бер башак. Башакта ничә ырлык? Гаделлек буенча карасак, бер ырлыктан бер генә ырлык чыгарга тиеш бит. Әгәр гаделлек булса. Димәк, бу яктан гаделлек юк, бу яктан бары тик арту гына. Бер бәрәңге утыртабыз, бер төптән бер чиләк бәрәңге алырга мөмкинбез. Бер бәрәңгедән, әле бер түгел ярты бәрәңгедән кисеп ярып утыртабыз. Менә шулай итеп Аллаһы Тәгалә безгә биргәнен кайвакытта күрмибез. Бирүче Аллаһы Тәгалә, арттыручы Аллаһы Тәгалә. Шуның эчендә бездә, мөселманнарда, Аллаһы Тәгаләнең биргәненә шөкер кылып, рәхмәт әйтеп, садака бирү дигән әйбер бар. Бар үсемлекләрдән бирелә торган садакада. Бу атала гышыр дип. Гышыр дигән сүз гарәп теленнән тәрҗемә ителә, уннан бер өлеше дип. Димәк, инде үзебез күреп торабыз, шушы уннан бер өлеше дигәч, гышыр дигәч, җыйган уҗымнарның уннан бер өлешен садака итеп бирергә кирәк икән. Бу уҗымнарга нәрсә керә? Бу уҗымнарга бөтен әйбер керә. Моңа керә җиләк-җимештә, моңа керә яшелчә дә, моңа керә арыш бодай кебек үсә торган ашлыклар да, моңа керә алмалар да, һәм галимнәр моңа кертәләр балны да. Әгәр дә инде кеше шушы үсемлекләрен су сибеп, сугарып, авырлык белән үстерә икән, бу очракта 20дән бере түләнә. Чөнки шушы үсемлекләрне үстерер өчен кеш хезмәт акча күбрәк киткән дигән сүз. Һәм аның да инде биргән вакытта әзрәк өлеше бирелә. 20дән бер өлеше. Кемнәргә бирелә соң бу? Бу бирелә, мөхтәрәм кардәшләр, фәкыйрьләргә һәм мохтаҗларга. Аллаһы Тәгаләгә бирелми, уйламагыз. Аллаһы Тәгалә сораса да, ул аны әйтә, син бир әнә тегенгә ди. Чөнки тегенең ди, бүген ашарына юк.
Ниндидер сәбәпләр аркасында ул ризыксыз калган. Үзе үстерә алмаган, үстергәне халак булган, яки эшли алмаган, гарип-гәрәбә булган, сабый булган, шулай бит, ялгыз булган, карт-коры булган. Шуңа күрә син аларга бирди. Мин җир йөзенә биргән ризыкларның өлеше аларга да эләксен. Бу алан шушы ризыкларда аларның да өлеше бар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Инде шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, шушы гаширләрне бирмәсәң нәрсә була? Беренчедән, әлбәттә, син рәхмәтсез, тәртипсез бер бәндә буласың. Ә икенчедән, Аллаһ Тәгалә җәза бирә. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр кеше закат түләмәсә, гашир шулай ук закатка керә, Аллаһ Тәгалә яңгыр бирми ди, уңышлар бирми ди. Әгәр хайваннар булмаса, бөтенләй кырылык булыр иде ди. Менә без ничә ел рәттән уңыш ала алмыйча интектек. Я кырылык, я тегесе, я бу сәбәпләр, берсе булса икенчесе булмый. Ә менә быел, мөхтәрәм кардәшләр, уңыш әлхәмдүлилләһ әйбәт булды. Һәм иң сәере, иң кызыгы, быел уңышны бөтенләй бер бирде. Хәтта ничә еллар инде булмаган чикләвекнең дә уңышы бар быел. Ни сәбәпле? Былтыр без Татарстан җирлегендә рекордлы күләмдә гышер садакасы җыйдык. Ничәдер 1000 тоннага җитте. Ягъни алын кадәр җыйган юк иде әле. Аллаһ Тәгалә шуның эчендә безгә үзенең хәйр рәхмәтен насыйп итә. Бирәсең килми икән, Аллаһ Тәгалә барыбер тартып ала. Монда куркырга кирәкми. Барыбер Аллаһ Тәгалә үзенекен ала. Харап итә, бәрәкәте булмый. Шуңа күрә дә бирүдән без бер нәрсә югалтмыйбыз, ә бары тик ытабыз гына, мөхтәрәм кардәшләр. Шуның өчен дә менә хәзер көз җитте. Кемнеңдер ниндидер уңышлары бар. Кемдер нәрсәдер җыеп алган. Менә шушыларның өлешен чыгарырга тырышыйк. Уңышлар белән бирә алмасак, акчалата бирергә була, кием белән бирергә була, башка бер кешегә файдалы әйбер белән бирергә була. Әгәр дә мәсәлән синең 10 капчык бәрәңге күтәреп йөрисең килмәсә, каядыр барганда. Аллаһ Тәгалә безгә монысын да җиңел әйткән. Шуның өчен дә без Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булсак, Аллаһ Тәгалә дә безгә карата киң рәхмәтен бирә. Һәм дә ки ризыксыз калдырмый, безне Аллаһ Тәгалә ярдәмсез калдырмый. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.